Hayırlı gün, hürmetli konaklar, ataylar, alataylar, ineyler, apaylar, okuvsular hem okutuvsular. Hatır ifley, hatır his unutmay, devam ite yıllar barlawın, бар yer şarı bile yeni üsün, uzgan yıllar yengil bulmawın. Гаделлекте даулап, безнең халыктың намысын мафрухлы булуын исбат итеп, һугыш уттары аша ямгырдарда күшегеп, бурандарда өшеп, совет халдаты еңе артынан Берлингаса барып ете. Бүгін бүйік еңеүден хикәненсе ядын қаршы алғанда, біз туған ил өсөн яшьләй генә үз гомердәрен биргән, бөтә көсөн еңеү яуларга арнаган милләттәшләребезне искә алабыз. Бүйік еңеүден хикән еллыгына арналган митинг асык дип игълан ителә. Büyük yigən yıl. Hikken yıl үткән, ләкин һаман уңалмай ер яралары, хәтер, мәңгелек. Яу яланында һәлак булган, туган ил өсөн үз гомердәрен биргәндәрнең береһе бер касан да онытылмай. Һүз Бурлы авыл биләмәһе советы башлыгы Рәүфә Габдрахим кызы Хәйретдиновага бирелә. Рәхим итегез. Hürmetli hukuş hem hizmet veteranları, tıl hizmetçenleri, avuldaşlar, hukukçular hem kilgen konaklar. Sizin barınızla ilimizin en zor bayramı 9 May Büyük Yengil Günü aykanlı ihlas kutlayım. Milyonlarca kurbanlar verip yavlap alıngan bu bayram barımız üstünde kadirli hem yakın. Yıldan yıl saftarı hiregeye bargan front yavgirleri hem tıl hizmetçenleri aldığında biz menge buruslu. Yavdağı batırlıklarınız hem tıldağı fidakarlığınız menen ulu ihtiramga hem hürmetke layık. Tılda atay ağaydarın almaştırıp
Günü tünü tir tükken, үзләренең хәләл көсө белән еңеү көнен якынайтуга булышлык иткән тыл хезмәтсәннәренә аерыуса ихтирам белән карарга тиешлебез. Ветерандарыбыз үзләренең өлкәһендә бүгенге буын өчен бер маяк булып тора. Киләсәк буынды илһиярлык рухында тәрбияләүдә һезнең ролегез баһалап беткеһез зур. Быел 1941-1945 елларда Совет халкының Бөек Ватан сугышында фашистик Германияны еңүенә 80 ел тулды. Тарих ул халык язмышлары төене, заманалар кызлану хакы менән түләнде. Тарихтың һәр бите кадерле. Был элекке хаталарды кабатламас, хәрби аңлашылмаусанлыкка юл куймас өчен кирәк. 27 миллион курбан. Күпме хатындар ирһез, балалар атайһыз, кызлар һөйгән ярһыз, әсәләр улһыз калды. Бүген дә илебез тыныч түгел. Бурлы сельсоветынан 33 ир егетебез үз иректәре менән илебез багына басты. Хугыш булгач, корбанбыз үлеп кайтучылар да юк түгел. Әмма улар безнең йөрәкләрдә, күңелдә мәңге тере. Улар безнең геройларыбыз. Улар безнең тарих. Кадерле кунаклар, тыл һәм хезмәт ветерандары, һезне әсәйдәр, өләсәйдәр, әбиләр, фронтка ярдәм итүчеләр, һезне бүгенге көндән бәхетле яшьләре, укучылар, һезне еңеү байрамы белән бөтә йөрәктән котлайбыз. Ныклы һаулык, яхшы кәеф, үзегезгә һәм гаиләгезгә, якындарыгызга бәхетләр теләйбез. Еңеү байрамында һезнең исемегез изгелек һәм тынычлык байрагы булып балкыгын. Бүгенге көндә барган хугышта тизрәк тамамланып, ир-егетләребез еңеү белән кайтуын теләйбез. Тагы да еңеү байрамын байрам итәргә язды инде. Егеүнең 80нче язы барыбызга да тик яхшы кәеф, шатлык алып килгән. Дөньялар тыныч, күп йөре. Икән Бурлы урта мәктәбе директоры Тукумбетов Руслан Урал улына һүз бирәбез. Рәхим итегез. Добрый день, уважаемые гости, коллеги, дорогие ученики, родители, наши бабушки и дедушки. От всей души поздравляю вас с знаменательной датой, с 50-летием победы нашего народа в Великой Отечественной войне. 9 мая – это праздник победы наших дедов и прадедов над фашизмом. Мы помним, мы скорбим. Пусть никогда не исчезнет гордость за великую победу. Память о страшной цене, которую за нее заплатил наш народ. Лучшим подарком остается память об их подвигах и теплые слова благодарности. Я желаю нам крепкого здоровья, семейного благополучия, а самое главное – мирного неба над головой. С праздником! Днем Победы! Һүз Лилия Марат кызына бирелә. Рәхим итегез. Мы сегодня отмечаем великий праздник, 80 лет со Дня Победы. Очень важно помнить о прошлом, помнить о том, что победа ковалась не только на поле боя, но и в тылу, что каждый колосок, каждая капля пота наших бабушек и дедушек приносила, приближала победу. Будем благодарны и помнить всегда об их и воинском, и трудовом подвиге.
Я хочу пожелать всем здоровья, благополучия, успехов. И чтобы мы еще долго встречались вот в такие дни, вспоминали наших павших дедов и наших бабушек, которые здесь работали в тылу. И до новых встреч. С праздником! Зур рәхмәт, Лилия Маратовна. Вакыт ахышының зәһәр елдәре Рәсәй, уның халкы өстенән исә. Әмма урагандар аша үткән халыкты куркытып буламы? Һынауларның ниндәйләре аша үтмәгән безнең халык? Уның сыныккан, какшамас бөек рухын һындырырлык бер ниндәй көс юк. Фашизмга, неонацизмга каршы хугышып, яу кырдарында һәлак булгандарды, бик иртә якты дөньянан киткәндәрде, тыныслык һаваһын, хыялдарын тормышка ашырырга өлгермәй калгандардың барыһын да искә алайык. Рәхмәт. Ян ярага алып, еңеү яулап кайткан батырдар, ханлык күңелендә мәңге-мәңге тере һәйкәл булып калырдар. Ә хәзер барыгызды ла обелискка сәскәләр халырга сакырабыз. Рәхим итегез. Бурлы авылы хакимияте. Марат Хали улы Шаймардановтың гаиләһе. Рәсәй герое Якупов Фәрвәт Абдулла улы исемендәге Бурлы урта мәктәбе. Настанет день, и журавли
Зур рәхмәт. Хөрмәтле авылдаштар, кунактар, укытучылар, һезне барыгызны ла бөек еңеү көне менән котлайбыз. Еңеүдән һикәненче ядында һезгә барыгызга ла бәхет, именлек, ныклы һаулык теләйбез. Булганга шөкер итеп, тормыштың бер-беребезнең кадерен белеп яшәргә өйрәнәйек. Минут һаен үзгәреп торган бу дөньяла кеше гомре иң зур кыйммәт икәнен онытмайык. Байрам менән. Ошының менән еңеүдән 2 еллыгына арналган митинг тамам дип игълан ителә. Еңеү салюты. Мәдәният йортына, байрам концертына сакырабыз. Рәхим итегез. Ben bilen Feride apa? Rahmat, sizin de şulayık. Mine ahiret yerin kızartıp Garmanın kaya, Abdullah Bey.